Актаныш муниципаль районы байлык булмаган балалар белән эшләү һәм аларның хукукларын яклау комиссиясе эшчәнлеген оештыру тәртибе Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты тарафыннан раслана торган нигезләмә белән билгеләнгән. Ул 2012 елда чыккан 798 номер белән бара. Комиссия Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасы законнарына таянып үз эшчәнлеген алып бара. Татарстан Республикасының 2011 елның 20 майында 26 номерлы законы буенча муниципаль комиссиясының вәкаләтләре билгеләнде. Алар барысы да безнең инде бәлик булмаган балаларны яклауга юнәлдерелгән. Районда әйтеп китәргә кирәк 26 җирле КДН эшләп килә һәм инде аларны менә шушы үзебезнең районның КДН берләштерә. Районның КДН комиссия составында безнең 15 кеше тора. Булар инде безнең мәгариф идарәсе җитәкчесеннән башлап, опека бүлеге җитәкчесе, социаль яклау бүлеге җитәкчелеге, район больницасы җитәкчелеге һәм аның урынбасарлары, шулай ук безнең эчке эшләр бүлеге җитәкчелеге һәм андагы безнең ПДН инспекторы, шулай ук инде халыкны эш белән тәэмин итү үзәге җитәкчелегеннән торган менә безнең шушы 15 кешедән составыннан торган комиссия безнең инде районның КДН эшчәнлеген алып бара. Әйтергә кирәк, кызганычка каршы безнең районда да 103 авыр гаилә исәптә торып, анда инде бүгенге көндә 203 бала тәрбияләнә. Инде менә без инде социаль яктан куркыныч гаиләләрнең категориясын аерым йөртеп, аларның базасын аерым булдырабыз бит инде. СОП базасы дип йөртәбез. Менә безнең СОП базасында шулай ук 10 гаилә һәм инде аларда бүгенге көндә 13 бала тәрбияләнә. Без инде бигрәк тә эшне менә шушы социаль яктан куркыныч булган һәм авыр гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга игътибарны ныграк юнәлдереп эшләсәк тә, кызганычка каршы инде безнең ата-аналар тарафыннан тиешле тәрбия бирмәү, шулай ук инде балаларны тәрбияләр өчен дөрес шартлар тудырмау очраклары да районда күзәтелә һәм инде бу очракта инде безнең ата-анага 535 статьяның 1 кисәге буенча протоколлар төзелә. Бу инде безнең нәкъ менә шушы балаларга дөрес тәрбия бирмәү һәм инде балалар яшәр өчен дөрес шартлар тудырмау юнәлеше буенча бара. Комиссия эшчәнлегендә инде без бу протоколларны карап китәбез. Комиссиягә инде әлбәттә бу яни комиссияга чакырыла, сәбәпләре ачыкланыла, ни өчен алар инде балаларның гомере өчен куркыныч яный торган ситуациялар тудыралар, ни өчен мәсәлән эчүчелек белән шөгыльләнү бара. Бергәләп инде шушы сорауларга җаваплар эзләнелә, кисәтүләр ясала әти-әнигә һәм инде протокол нигезендә аның инде җәзасы каралган, комиссия членнары тарафыннан төрле җәзалар билгеләнә дип әйтергә кирәк. Төрле гаиләләр бар. Инде бер тапкыр комиссия каршына килеп басканнан соң, кабат инде бу комиссияга каршына килеп басмыйча, матур гына әйтеп, акыллы гына әйтеп яши башлаган гаиләләребез дә бар. Инде бар кабат шушы комиссия каршына килеп инде төзәлү юлына басмыйча да инде аның инде соңгы юлы бит инде балаларны бу гаиләдән айыруга барып баса, кызганычка каршы андый гаиләләребез дә бар. Ләкин инде менә без үзебезнең районда булган менә шушы комиссия, КДН комиссиясе членнары һәм инде безнең җаваплы кешеләр әйтергә кирәк, профилактик органнар менә шу юнәлештә инде без бергәләп эш оештырырга тырышабыз. Айга бер инде безнең бер җирлек алына һәм инде без анда комиссия членнары белән чыгабыз һәм инде күчмә КДН утырышларын уздырабыз. Күчмә КДН утырышы уздырганчыга кадәр без инде шушы җирлектә булган һәрбер гаиләдә булып, инде гаиләдәге шартлар белән танышып, төрле сөйләшүләр алып барып, инде уңай якка кайсында үзгәреш бар, кайсында тискәре якка үзгәрешләр бар. Яңадан соң инде җыйналып, инде без шушы җирлектә күчмә КДН утырышлары уздырабыз. Монда инде безнең күчмә утырышлар вакытында җирле КДН җитәкчесе булып авыл башлыклары тора. Инде аларның менә шушы ел дәвамында эшләгән
эшләрнең отчетларын тыңлап китәбез. Һәм инде җирлектә булган уңай һәм тискәре күренешләрне шулай карап китәбез. Кайсы гаиләләр уңай яктан инде матур итеп яши башлаганнар, ләкин инде араларында инде башта да әйтеп киттем, кызганычка каршы дөрес юлга басмыйча инде һаман да эчүчелек белән шөгыльләнеп, инде балаларга дөрес тәрбия бирми, башка юлны сайлаган ата-аналар да бар. Менә шулар буенча инде җирлеккә чыгып инде менә шундый эшчәнлекләр дә оештырабыз. Һәм инде шулай ук инде безнең инде КДИН комиссиясе вакытында башка статьялар буенча да эшләр карала. Булар инде менә барысы да юнәлдерелгән безнең бәлик булмаган балаларның исән саулыгын тәэмин итү һәм инде аларга яшәр өчен яхшы тормыш шартлары тудыру өчен барысы да юнәлдерелгән дип әйтергә кирәк. Менә шул ук балалар кич йөреп безнең инде эләгештерәләр. Безнең һәрбер әти, яни һәм инде балалар белеп торырга тиешләр. Республика күләмендә закон бар. Без инде аны 71-нче закон дип йөртәбез бит инде. Менә инде анда балалар инде кичке сәгать 10-нан соң кышкы вакытта һәм инде җәйге вакытта кичке сәгать 11-дан соң безнең байлык булмаган балалар урамда әти-әниләрсез, зурларсыз йөрергә тиеш түгелләр. Менә шулай ук рейдлар вакытында күзәтелә инде балалар берән-сәрән эләгәләр һәм инде шулай ук инде безнең бу балаларга һәм инде әти-әниләргә инде балаларын төнге вакытта контрольсез урамда йөрткән өчен шулай ук протоколлар төзелә һәм шулай ук бу протоколларны без үзебезнең КДИН утырышларында карап китәбез һәм инде әти-әниләргә инде төрле штрафлар һәм башка җәзалар монда безнең каралган. Шулай ук әйтеп китәргә кирәк, өлкәннәрнең балаларга исерткеч эчемлекләр эчерткән очраклары булыштыра. Шулай ук бу вакытта да 6-10 статьясы нигезендә протоколлар төзелә мондый өлкән затларга һәм шулай ук инде алар безнең комиссия тарафыннан каралып китәләр мондый эшләр. Һәм инде бәлик булмаган балаларга кул күтәрү, аларны кыерсыту, аларга сугу очраклары булган очракта шулай ук 6-11 статьясы нигезендә протоколлар төзелә һәм шулай ук ул протоколларны без КДИН утырышында карап китәбез. Һәм инде тагын бер мәсьәләгә тукталып үтәсем килә. Менә инде балалар әгәр дә инде җинаять кылалар икән, мәсәлән, урлашу фактлары буенча бигрәк тә, алар инде безнең ПДИНның учетына куелалар. Безнең районда бүгенге көндә 13 бала менә шу ПДИНда учетта тора. Һәм менә шу ПДИНда учетта торган балаларга инде без җәмәгать тәрбиячеләре билгеләп, бу балалар белән ел дәвамында эшчәнлек алып барырга тиешбез. Нинди эшчәнлек алып барырга тиешбез соң? Мәсәлән, җәмәгать тәрбиячесе шушы КДИН утырышында билгеләнгәннән соң, бу безнең иптәш бу бала белән ничек эшләргә тиеш, уларның укуын контрольгә алырга тиеш, дәрескә йөрешен контрольгә алырга тиеш. Уларның әти-әнисе белән һәр вакытта да тыгыз элемтәдә торып, баланың көндәлек расписаниесе белән танышып торырга тиеш. Бала өстәмә тагын нәрсәләр белән мавыга, башка төрле баланың нинди хоббие бар, нинди түгәрәккә ул йөри. Йөрмәгән очракта ул бу баланы кызыксындырып, сәнгать юнәлешендә, моны спорт юнәлешендәме, аны түгәрәккә тартып, баланың инде ныклап шу түгәрәккә кирип китеп түгәрәкләрдә шөгыльләнүен безнең менә шу җәмәгать тәрбиячеләре белән берлектә инде без эшләрне оештырырга тиешбез. Әйтергә кирәк, менә шуннан да инде бу җәмәгать тәрбиячеләре билгеләү шуннан да уңай эффект бирә дип әйтеп китәсем килә инде. Балалар инде бу җәмәгать тәрбиячеләренә ияләшәләр, инде аларның Шындус апа, Шындус абыйсына әйләнә һәм менә бик тә нык сөенечле инде. Шуннан да балалар үзләренең инде дөрес түгел, ялгыш эш эшләгәннәрен аңлап, урлашу гына түгел, начар эш эшләү гына түгел, бит менә яхшы итеп укып була икән, менә спорт түгәрәгенә йөреп, анда футболны үз итеп, волейболны үз итеп,
инде бию түгәрәкләренә йөреп, биюне үз итеп инде менә шу юнәлештә кирип киткән балаларның булуы инде бу әлбәттә сөендерә. Әйтергә кирәк, районда тулысынча инде шушы авыр гаиләләр белән эшләү һәм авыр тормыш шартында калган гаиләләр белән эшләү, анда тәрбияләнүче балалар белән эшләү контрольдә дип әйтеп китәсе килә. Безнең җирле КДИНнар, аларның җитәкчеләре дә бу юнәлештә бик актив эшлиләр. Вакытында шаңсуга беләләр. Инде үзләренең генә көче җитмәгән очракта инде алар инде безгә район комиссиясенә мөрәҗәгать итәләр. Ул вакытта инде без шулай урыннарга чыгып, проблемаларны бергә өйрәнеп инде, бергә урында шу проблемаларны хәл итәргә тырышабыз.